Җәмгыятьтә икътисади кризис белән бәйле проблемалар китереп чыгару өчен санкцияләр алдан ук уйланылган дип белдерә медиа белгечләр. Әмма планнары барып чыкмады. Санкцияләрнең зур тизлек белән кабул ителүе, икътисадның нинди тизлек белән таркалуы, мөмкин булган санкцияләрне гамәлгә кертүләре турында нинди зур шатлык белән кычкыралар. Буларны бер көндә генә эшләү мөмкин түгел. Карагыз, ничек җайга салынган логистика, ул яхшылап әзерләнгән, киләнгән машина кебек. Ул башта ук Россия белән турдан-туры бәрелешкә керергә һәм югары дәрәҗәдә зыян китергә тиеш дип уйланылган. Биологик корал, бомба, мәгълүмати диверсияләр юлы белән, тик зыянның алдан ук планлаштырылуы һәм аны махсус операцияны башлау юлы белән булдырмый калуы аңлашыла. Минем хәрбиләргә бердән-бер теләгем тукталып калмаска кирәк, үзебезне сакларга, чөнки кешеләр безгә әле кирәк булачак, дип белдерде Казан федераль университетының журналистика һәм медиа коммуникацияләр югары мәктәбе җитәкчесе Леонид Толчинский. Көнбатыш тарафыннан кертелгән санкцияләр Донбасста махсус операция башланганчы ук планлаштырылган адым, дип билгеләп үтә күп кенә экспертлар. Менә 20 көн инде безнең ил, безнең халкыбыз яңа чынбарлык шартларында яши. Бер нәрсәгә генә ачыклык керде, ватаныбызны яратмаучылар битлекләрен генә салдылар. Көнбатышның аерым персоналияләрдә ачык күренде, үз структураларын илебездән бик тиз чыгара башлаган конкурентлар да бар. Безнең шәһәребез эшмәкәрләренең көндәлек режимда үзара аралашулары сөендерә, тынычлыкның җитәрлек дәрәҗәдә булуын күрсәтәләр, таркаулык сизелми. Үз карарларын кабул итү өчен кергән мәгълүматны тирәнтен анализлар, алар үзләренең төп бурычы итеп бизнесларын, үз коллективларын саклап калуына атыйлар, дип шәрехләде Чаллы шәһәре сәүдә-сәнәгать палатасы берлеге генераль директоры Фәрит Бәшәров.